Моң һәм илһам аның дуслары. Туган ягының шигърият сагында торучы моңлы тавыш иясе, Лениногорск якларының әдәби хәзинәсе Тахир Шамсуаров бүгенге тапшыруыбызның герое. Шамсуаров Тахир Ярулла улы 1954 елның 6 апрелендә Лениногорск районының Яңа Иштирәк авылында дөньяга килә. Башлангыч белемне Яңа Иштирәк, соңыннан Яшел Алан авылы мәктәбендә ала. 1972-74 елларда армия сафларында хезмәт итә. 1974 елдан Кирлегәч авылы мәктәбендә рус теле, җыр дәресләре укыта. Китапханәче булып эшли. Түбән Чыршылы авылы урта мәктәбендә хәрби җитәкче була. 1976-81 елларда Казан дәүләт педагогия институтының татар теле һәм әдәбияты бүлегендә укый. Куакбаш авылы мәктәбенә директор итеп билгеләнә. 1985 елда Мөэмин Каратай авылында мәктәп директоры. 1997-2021 еллар аралыгында аның 10 китабы дөнья күрә. 2010 елдан Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. 2018 елдан Лениногорск шәһәрендә эшләп килүче Шамил Бикшурин исемендәге Чишмә иҗат берләшмәсе җитәкчесе. Җир анабыз бай, кодрәте чиксез. Урал тау итәкләреннән шелтерәп, саф салкын, җир астыннан ургылып кара чишмәләр чыга. Ә куенына җир асты казылмаларын яшергән ул. Лениногорск якларының данын, дәрәҗәсен, мәртәбәсен күрсәткән байлыклар да нәкъ менә алар. Шыгыр нефть-битум заводының музей комплексы әнә шуларның барысында тәфсилләп сөйләп бирә торган тарихи урын. Битум эретү, нефть кудыру цехлары, нефть технологиялары тарихи паркы, остаханәләр, штольня. Ватанчы, милләтче Тахир Шамсуаровны да илһамландыра, канатландыра бу хозурлык. Биредә аның бала чагы, яшьлеге белән бәйле чорлар, техникалар, аның куллары тотып үскән җиһазлар, аңа якын булган вакытлар чагылып узалар. Ул туган төбәгенә тугры калган авыл малае. Инде менә ничә еллар биредә гомер кичерә шагыйрь. Ташлап китәрлекмени бу затлы, зиннәтле якларны. Минем ягым кара алтын иле. Кара җире, кара туфраклы, игенченең маңгай тире тамган, туган яксыз яшәп булмады. 43-тә сугыш бара иде. Онытылмас беләм гомергә кара алтын күккә күтәрелде. 8,5 чакрым шигырьдә. Хәзинәне тапкан якташларның ил каршында бүген йөзе ак. Җир шарында данлы, дәрәҗәле Татарстан дигән туган як. Җыр һәм шигырь янәшәдән атлый. Юктынмады тальян гармуннар, гасырларны кичкән шигырь җырын киләчәккә илтер хакым бар. Барлыгы йөрәк түребездә. Көне-төне ачык капкалар тамыр тарта. Сагануга түзмей, киткәннәр дә кире кайталар. Туган җирем кара алтын иле. Көтеп алам аязгар таңны, яратмыйча яшәп кара менә Татарстан дигән ватанны. Мин авылның гади бер малае, гади генә кеше нибары. Кайда гына гомер сөрсәм дә мин, туган туфрак диеп җан аттым. Мин авылның гади бүрәнәдән әти салган өен яраттым. Күргәнем бар байтак салаларны, бу сүзләрне сөйлим чынлап, татар торган җиргә аяк бассам, йөрәк куя никтер сулкылдап. Сик төбәктә салмак кына атлыйм. Һавасы да никтер үзгә, ят, ташлап киткән игә күзем төшсә, моңсу уйга чумам мин кабат. Менә монысы бик шәп, 2 катлы. Ул салынган шома акташтан, такта кадакланган тәрәзәгә, китмәскә дип сагыш урнашкан. Безнең якмы? Юлга чыга калсаң, озак торма дип сүз ката.
тәрәзәләр ак пәрдәсен ачып, хәерле юл теләп озата. Кайда гына гомер сөрсәң дә син, бу сүзләрне илдәш истә тот. Җир йөзендә аңла, иң матуры ата-ана нигезе туган йорт. Гади генә ул малае игезәкләр Заһид Заһирәдән соң тагын бер пар игезәкләрнең сыңары булып дөньяга аваз сала. Таһир белән Зөһрә булалар. Иң өлкәннәре Наилә, ә иң төпчекләре Наил Шәмсуаров. Инәй командир, әти тыйнак, басынкы. Әти кышларын арканнар үрә, әни бик матур җырлый иде. Шуңа без алтыбыз да җырга гашыйк булып үстек дип барлый алар хатирәләрне. Авылга туган нигезгә кайткач, энекәш белән очрашкач, җырламыйча түзеп карасын. Фуртар тур дигән калага, японнар тубаталар. Армия хезмәтен үтәп кайткан яшь егетне авыл шатланып каршы ала. Ул Кирлегәч авылы мәктәбендә башлангыч сыйныфларда рус телен укыта, җыр дәресләре бирә. Китапханәче булып эшли. Яшь өметле укытучыны Түбән Чыршылы авылы орта мәктәбенә хәрби җитәкче итеп куялар. Ә соңрак исә аны Куакбаш авылы мәктәбенә директор итеп билгелиләр. 1985 елда Мөэмин Каратай авылы мәктәбендә шулай ук директор вазифаларын башкара һәм татар телен, әдәбиятын, тарих фәннәрен укыта. Берәгәйле яз Таһир, халыкчан язды аңа алпат язучы. Таһир Шәмсуаровка иҗатка фатиха бирүче кеше татар поэзиясының классигы Хәсән Туфан була. Мин Яңа Штырак мәктәбенең 5нче сыйныфында укыйдым. Һәм безнең әдәбият укытучысы Сафина Зәки апа иде. Менә шул Зәки апа безнең классны 5нче сыйныфын иҗатка тартты. Ул безгә Габдулла Тукайның иҗаты белән таныштырды. Һәм аның пар ат шигырен без сәхнәләштердек. Шушы Тукай шигырьләре аша ул безнең күңелдә иҗат итү теләге уятты. 5нче класста безнең 24 бала иде. Шуның 20-се дә Зәки апаның сүзләрен тыңлап, аны буйсынып та түгел ул. Аның йогынтысына бирелеп, шигырьләр яза башлады. Замананы заман алыштырыр. Кайта-кайта әле уйларсыз. Бүген генә түгел, иртәгә дә мөмкин түгел яшәү Тукайсыз. Моңлы итеп җырлар, көйләр өчен тирән итеп башта суларсыз. Ишетәсеңме? Әнә шишмә сөйли. Мөмкин түгел яшәү Тукайсыз. Дөнья буйлап сибелгәннәр белә, илдән башка тору уңайсыз. Безне Тукай бер мәйданга җыя. Мөмкин түгел яшәү Тукайсыз. Читтә дә без читләр саналмадык. Шәшәр төзәр өчен туганбыз. Шул туган тел саклап калды безне. Мөмкин түгел яшәү Тукайсыз. Изге ватан киткән, тик сөт калган. Кайта-кайта әле уйларсыз. Безнең язмыш Тукай белән бәйле. Мөмкин түгел яшәү Тукайсыз. Шигъриятка тартылуым өчен мин үзем шушы укытучым Зәки апага бик зур бурычлы. Димәк, шигырьләр языла торды, һәм минем күңелдә шундый фикер туды. Ә нигә әле мин язган шигырьләремне җибәрмәскә тиеш ялкынга яки яшьлегем чыга? Һәм мин шулай эшләдем дә. Бер заманны миңа танылган шагыйрь Әшидгәрәйдән хат килеп төшә. Иптәш Шәмсуаров, без сезнең хатыгызны алдык. Укугызда уңышлар телибез. Беләсезме? Без менә үзебез язучылар, шагыйрьләр җыелдык та шундый фикергә килдек. Сездә ниндидер бер шигъри талпыну бар. Киләчәктә сездән бәлки шагыйрь чыгар. Мин әти-әнигә сиздермичә абзар артына чыгып ярадым. Аккан ярганакны беркем тыя алмаган шикелле күңелдәге шигъри дәртне, шигъри язуны миннән беркем дә ала алмады. Һәм мин һәр көн шигъри язам. Һәм бер вакытны миңа Ялкын журналының шатка конкурсыннан Шур Әшидгәрәйнең хаты килеп төшә. Шул хаттан соң җир йөзендә миннән дә бәхетле кеше юк иде. Чөнки минем шигъремне таныдылар. Сөмбел авылга кайта. Кайту дигән сыңар сүз дә
араны якынайта. Жәй төсле күлмәген киеп, Сөмбел авылга кайта. Мондый акыллы үскәнне әле эзләп табасы. Капка төбендә көтәләр әби белән бабасы. Җилеккә бара калсагыз, сезне үзе җитәкләр. Сөмбелне эзләп йөгерә, зур алмадай җиләкләр. Яңгырдан соң башлана ул, урман кырга өмәләр. Кәрзингә сикереп төшә, эшләпәле гөмбәләр. Әти-әни туган җирдә, күңел байлыгы арта. Әйтмәсәгез дә сизенәм, сезне дә ул тарта. Кайту дигән канатлы сүз, араны якынайта. Жәй төсле күлмәген киеп, Сөмбел авылга кайта. Беләсезме, дусларым, бүген төш күрдем әле. Тауда филгә утырып, урманда йөрдем әле. Тәмле банан ашадым, маймыл белән ярышып. Беренчелекне алдым, кыргый атта узышып. Крокодилга атланып, тирән суны кичтем мин. Арыслан белән ярдан шишмә суы эчтем мин. Аяклар пешә комда, йөгереп үттек шүлдән. Сазлыкка кирип баткач, тартып чыгарды шилән. Беләсезме, дусларым, кызык төш күрдем әле. Панамамны кырын салып, джунглида йөрдем әле. Язучыга укытучысыннан кала тагын күп кенә саллы шәхесләр сәнгатькә юл ярачак. Алар арасында Шишмә берләшмәсен җитәкләгән Рәзим Вәлиуллин, язучылар Әсрар Гали, Җәмит Рәхимов, Шамил Бикчурин да була. Таһир Шамсуаровның шигырьләре район һәм республика күләмендә чыгып килүче газет-журналларда даими басыла башлыйлар. Ә инде соңрак ул 10 китапның авторы да була. Гомер дисбесе, Әтиләр нигезе, Моң коесы, Яу кырыннан хатлар һәм башка күп кенә китаплары авылдашлары, райондашлары арасында һәм татар мөхитендә үз урынын табачак. Араларында балалар өчен дип иҗат ителгән җырчы шикерткәләр китабы да бар. Сәнгатькә гашыклар алар, туймыйлар көй киләүдән. Шикерткә хоры яңгырый, җәйге яшел ширемнән. Күзләрен кояшлы көндә кабат концерт бирәләр. Ә кар яугач кунакка дип өйгә килеп керәләр. Мич арасында җылынып, җәй көтә шикерткәләр. Бер үк көйне кили-кили безгә хезмәт итәләр. Илһам дигән бер бик кызык ул. Кай вакытта менә мин төнне лабораториямә, минем күз алдына 1 ел яки 2 ел шигырь килә. Мин беләм, мин тәҗрибәле. Бу менә илһам килде. Мин әгәр дә моны иртән язам дисәм, димәк, ул югала, ул әрәм була. Шуның өчен мин шигырьне югытасым кил. Минем өстәлдә трәсәгә кайсаватна торганда, аппак кәгазьләр тарахам руск тора. Безнең гимназия шәһәребезнең йөзек кашы булып тора. Горурланып әйтәбез, бүгенге көндә безнең барлык укучыларыбыз да туган телләрен өйрәнә, татар телен өйрәнә. Мәктәп ул бит әле белем бирү генә түгел, һәр яклапта килгән бай күңелле укучы тәрбияләүче үзәктә булып торырга тиеш. Бүгенге көндә горурлыгыбыз безнең гимназия укучылары шәһәребездә эшләп килүче Шишмә иҗат берләшмәсе белән тыгыз бәйләнештә яшибез. Һәм инде аларның дәвамчылары булып безнең гимназиябызда Шишмәкәй язучылар түгәрәге эшләп килә. 35 елдан артык гомерен мәктәп тормышына, укытуга, җитәкчелек итүгә багышлаган Таһир Шамсуаров бүгенге көндә дә оештыру эшләре белән янып, көеп йөри. Ул Шамил Бикчурин исемендәге Шишмә иҗат берләшмәсен җитәкли. 65 еллык бай тарихы булган берләшмә яңалыклар булуга, яңа китаплар басылуга, яңа шигырьләр иҗат ителүгә шушы гимназиядә очрашулар оештыра. Гимназиядә Шишмә иҗат берләшмәсенең киләчәге булачак Шишмәкәй балалар иҗат берләшмәсе дә эшләп килә. Укытучылар иҗат дәресләре оештыралар. Анда Лениногорск язучылары бик теләп катнаша. Алар еш кына гимназиягә укучылар янына танышырга, аралашырга дип киләләр. Ул очрашулар иҗат дәресе форматында уза. Бер-берсенең язган шигырьләрен тыңлыйлар, нәтиҗәләр ясыйлар, тәнкыйть яки мактау сүзләрен яңгыраталар. Менә бүген үзенең дәвамчылары янына Таһир абыйлары кунакка килде. Укучылар, дөньяда күп кенә матди байлыклар бар. Ләкин минемчә иң зур байлык ул рухи байлык. Туган телебез, мәдәниятыбыз, динебез, мирасыбыз, менә шушылар барсы да, димәк, сезнең туачак әсәрләрегездә чагылыш табырга тиеш. Таһир абый, мин дә сезнең шигырегезне ятлап килдем. Сөйлим әле. Көн матур, аяз,
Сөйләле теге шигырьне, Аяз. Сәнгатькә гашиклар алар, көйләү уйнаудан туймый. Җәй буе яшел чиремдә шикерткә хоры тынмый. Кунак, тыйнак икәнлекне алар әллә белмиләр, бик кәефле чакларында сикергәләп бийләр. Бүрәнә ярыкларында музыкаль чыгыш тынмый. Бездә шикерткәләр шулай ел әйләнәсе җырлый. Мәктәптә бар укучыга иң кадерле апау, туганнан да туганрак тартылабыз аңа шул. Йә кайткач, минем сыман ял итә алам икән? Үз балаларын карарга вакыты калам икән? Биленә алъяпкыч бәйләп, тәмле аш пешерәдер. Телевизор карамый, дәфтәрләр тикшерәдер. Шәшәк тотып, киңәш сорап, юкка килмәсләр иде. Икенче әни булмаса, апа димәсләр иде. Бетмәс төкенмәс эшенең, белмим ничек туймыдыр. Әле йокларга яткачта, сине, мине уйлыйдыр. Будильникны куйм әле, югыйсә соңга калам. Менә күрерсез иртәгә, бар фәннән 5 алам. Көн тудымы, ирексездән тартылабыз аңа шул. Туганнан да туганрак, иң якын апау. Таһир абый, мин сезнең шатлык шигырен ятлап килдем. Азамат, яраткан шигыреңне сөйләп безне шатландыр әле. Әйдә. Бабай дим, бабай, кил әле, әтәч боегып калган. Сул аякта басып тора, уңы күрше югалган. Урамнарны иңләп чыктык, бакчаларны айкадык. Эзләмәгән җир калмады, югалганны тапмадык. Тәш исе башын салган, кычкырмый да, ни чара? Сизәбез күз карашыннан, ярдәм көтә бичара. Кычкырып җибәрде Динар, аптырап торган чакны. Бабай дим, әтәч йөгерә, әтәч 2 аяклы. Минем бәхетем дә, язмышым да, бүгенгем киләчәгем дә ул белән бәйләнгән. Мин укытучы буларак та, шагыйрь буларак та, шушы авыл кешесе буларак та, төрле эшләрдә катнашучы кеше буларак та, минем өчен яшәр өчен, иркенләп сулар өчен, үземне бәхетле дип санар өчен миңа авыл кирәк. Һәм шушы авылда яшәүем белән мин җир йөзендә бик бәхетле кеше. Таһир Шамсуаровны туган ягының милләтпәрвәр улы дип әйтү дөрес булыр. Авылының үткәнен белә, бүгенгесен яшәтер өчен күп көч куя һәм киләчәге өчен борчыла. Туган ягын ташлап китә алмаган кеше бар нәрсәдә дә матурлык, җылылыкны күрә. Авылдашларына карата булган рәхмәте чиксез, диненә хөрмәте зур. Бар булганын шигырьләрендә ачып сала. Шырмалардан алып төшәсе бар. Музейлардан кирәк эзләргә гармунчылар кайда, юксынулар иярә дә чыга сүзләргә. Әйтче, нигә сине сорамыйлар, еламыйлар гармун юклыктан. Сине кулга алган ата-бабам Галиҗәнәп моңга юлыккан. Сине күздән язырмаска иде, кирәк безгә сиңа кайтырга. Син Хәлилнең йөрәк сырын ачтың, Галиябану бирдең татарга. Син окупта илгә алып кайттың. Өмет бирдең батыр солдатка. Тыл хатынның юанышы идең. Сөйлисе бар әле бу хакта. Айлы кичтә тальян җитми бүген. Таңнар ата менә гармунсыз, ә мин менә моңга сусап ятам. Шәп гармунчы миңа табыгыз. Сөйлисе бар әле. Вакыт җитте. Һәм калмаска иде һич соңга. Дөнья буйлап урын эзләп йөрим. Һәйкәл кирәк бию гармунга. Киләчәккә алып барсын безне, гасырлардан килгән бар моңы. Син барында татар җырдан бизмәс, мәңге яшә татар гармуны. Өметбей Каратай авылында мин җитәкче буларак Гөл Таһировага мөрәҗәгать итәм. Төрле бәйгеләр, төрле бәйрәмнәр уздырырга дип. Ул миңа бик нык ярдәмче. Менә соңгы вакытларда уздырдык инде гармунчыларның бәйгесен авыл күләмендә. Нәкъ шулай ук инде халыкның рухи дөньясын байыта торган урам утырулары, кич утырулары. Ул инде минем киңәшче һәм укытучым.
Россия мәктәпләренең мәгариф отличнигы Тахир Шамсуаров бүгенге көндә Лениногорск районының Мөэмин Каратай авылында яшәп иҗат итә. Иҗаты шигырьләрендә генә түгел, эшчәнлегендә дә чагылыш таба. Ул авылның китапханәчесе. Китаплар, шигырьләр, әсәрләр аның бар булмышын биләп алган. Яңа китаплар еш кайта. Даими литература укучыларыбыз бар. Иҗатка тартылганнар да була, китапсыз яши алманнар да була. Кыскасы, яңа китапка тәэсир итәр өчен без күп еш кына уздырабыз. Менә шу яңа киткән китапларны тезеп салып истәргәме чакырабыз. Эшен дәвам итүче киңәшчесе кызы Ләйсән шулай ук Лениногорск шәһәренең Абдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәнең милли бүлек мөдире вазифаларын башкара. Әти белән кыз бер дулкында, бер агымда язалар. Аңлаучың, ярдәмчең булганда эшләргә дә эшләргә. Гадәттә кыз балалар бала чактан ук әни янында бөтерелеп үсәләр. Менә безнең очракта бу киресенчә. Мин инде әни янында түгел, менә әти янында бөтерелеп үскән кыз. Бала чактан ук ничендер әти белән һәр вакыт мин барадыр идем пешәнгә дә, һәм шулай ук нинди генә очрашуларга барса да, һәр вакыт әти мине үзе белән йөртеп барадыр инде. Хәзер үскәч тә инде менә аның шигырьләрен кичкенәдән тыңлап үстек, укып үстек. Татар теленә шундый мәхәббәт тәрбияләде. Хәзер дә инде үзебезнең балаларыбызга да, инде үзем балаларыма да шуны сеңдерергә тырышам. Белеп карыяуар төбәк, бураннар бурар урын. Кышлары елап китсә дә, аклыгы калыр урын. Күкләр гүзәңгәр аның, узганы моңлы дастан. Гүзәл як минем туган җир, кояшлы Татарстан. Тахир Шамсуаров үзе һәм кызы бик актив тормыш алып баралар. Китап укучы кеше күп белә, шуңа да үзләренең белемнәрен сынап карар өчен башваткыч тапшыруында катнашалар. Телләре телгә йокмаганга Камил Җавит тапшыруына да барып кайталар. Тахир Шамсуаров җырлый гали тапшыруында да рәхәтләнеп моңнарын яңгырата. Kunup sayraya küyen tesine basıp Tulamikken şilege ne karağında üzdü kurra şilege Tulamikken şilege ne karağında üzdü kurra şilege Her günü göresin düşüme Yılmayıp çıgasın dirmeginen Şöşüğünü jillerde İlle bir taratıp üresin Тахир Шамсуаров иҗат кешесе, ә тормыш иптәше Рәмзия ханым аның илһамчысы. Алар 3 баланың әти-әниләре һәм 10 оныкның дәватисе белән дәванисе. Язучының уңышлары иҗатта гына түгел, тормышта да ярылып ята. Оныклар татар телендә аралаша, эш өстәлендә берсеннән-берсе саллы бүләкләр күзне иркәли. Алар бит йокысыз төннәрнең нәтиҗәләре. Мәдәнияттәге казанышлары өчен күкрәк билгесе иясе. Россия гуманитар фәннәр академиясенең мактаулы академигы. Җир шарында халыкара дуслык эшчәнлеге өчен ЮНЕСКОның алтын роза медале. Шамил Бикшурин, Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премиялар лауреаты. Аның яшәү рәвеше иҗат, аның тормыш мәгънәсе гаилә. Тахир Шамсуаров йөрәге теләгәнчә язып, күңеле кушканча дөнья көтә. Шагыйрь. Тормыш бары тик матур мизгелләрдән генә торсын.